okuladım Musa Jalil'nin şiirin. Butalı bittim. Ayalı bittin. Çıgağına malay. Çı. Çın ayak. Çın bala. Çı. Anısı yarar. Bir kız gelip oturdu. Karale deyip söyleşebildim kız bile. Karale. Gitse tıkkan idim de. Çatı taba almadım deyip söyle başladı. Koradım da metem. Sen mişer что ли? Da. Metem koysayaktan. Küpreli yağından dey. Tıkıldı malay. Tık gele malay. Metem siz ne nerse dey. Metem bizden çö. Bizden tı. Потому что Hayır. anda bir hatun kız yazdıra. Metem mintegerengen videolar yazsın da обрезать можно ведь метеге? Метем bu жерін обрежь терейдім мен. Я сейчас ничего монтировать тут не буду дей. Заново рассказывай дей. Әлі анташын дешевер. Ядар. Яздырдым енді. Милюша апа, хатынлап қарайбыз бітін кіш алдында дей. Метем Милюша апа, мен как раз экзамены, меңа кетірген метем менен экзамены кеттім. Надеюсь, олар тыңламағаннарды. Сұрау берділер. Мен алы қызлар енді. Сен өзіңнің акцентыңнан ұяласың мұ? Сен акцент, Мишерский. Да. Ұяласың мұ? И историяларға шыққанда ұяласың мұ? Мен метем бір күнні метем әне білен чіргенде мен ұялмайм. Әне чіріп тұра, мен нормально. Метем әне бір күнні как раз среда жіберді метем мені. Среда метем әне мені жіберді рекламая сарғашын сөйлем бетін етелер. Метем тен бойы ұламадым. Кен бойы керегім тып деп тұра. Нечек түшірірмін, нечек нетірмін deyip. Метем нормально. Теге бардым да как раз яш малай келді чыратырған метем. Вообще шикарно, нормально все прошло. Дем бетін. Дилер. Anladın mı nersege жыймаганын ёлканы? Yok, что-то мында бірде бар екен. Бар, бөбетінісі дұрыс дейді. Мен бұларны... Ера жейіп тұрмайды, нәрсеге бөбет. Оны шыда, гирлянды қағар. Кирisi de. Потому что мында бірлі де бар. No? Жаңағайт бір хабар бар бет әлі. Алып келін көрсетейм мейлі, бұна жан сөйлейм. Of Allah'ım. Barat gel. Çok tıkı. Dileğine erişti bu kız. 8 ay başımını kaldırdı. Men sır aldım. Sır bulgan eken. Нәрсе алдым мен алып çeyrek. Сдавать it Кири. Кири сдавать it varıp. Yok men anlayı sdавать. Men duraktayım. Yakınırak gel. Қазір мен de iPhone'la buldum. Yani mena iPhone alıp birdi. Bitti. Kendim men nerse söyleyebilirim. Әлі çıktı aldım sen kuşatmadın. Әлі korkam. Karıp kıdarma yeri. Çıkalım. Aldı bu iptişler. Aldı biz bana iPhone çünkü ol bana Kozan konsertten işlep birdi. İnşallah konsertten işlep birdi. İkisi de anşlak buldu. Şuna bireyinde kızıma doğan gününe deyip alıp birdim. İşlemegen bolsa almendiririm yeridir tege iPhone onu bilen. Громкости bulmaytırgan tege bulaytır. Çıksa yaşasın gelesin? Alo! Çok işitilmiyor. Şulay söyleşim. Normal mi tegerendim? Derste de tege. Hazır nerse indi sen bana bir şey ettin ya bu iPhone'ның niye bitmegen яңа yılga padarıkçıl buldu. Kozan'ın 2 konserti polny bularga tiyiş şunda kirgen. Çalan'ın 2 konserti polny bularga tiyiş şunda kirgen. Şularını işlep çıkmazdan telefonunu geri alam. Yok sen men kecha tinne boyuna sen gibi uylap çıktım. Bir yüreğim dip deyipti de. Hazır aytasan koyan alganыңны. Ну давай bardın. Bardım. Senin neler köp?
haberler köp. Yolka jeyilmi, yolka sirege. Ник bu bit mınday bulmuyor bedinde. Шандай. Нәрсәле, как говорят, никогда не сравнивай свое начало с чьей-то серединой. Anladın mı? Şimdi менә шул фраза буенча яшәргә кирәк. Кичә тест яздык. Ужас. Мәңге бүтән бар мин анда. Язмыйм. Йөрәкләрем табаннарыма төште. Birebir eğitimlerim. Симбике шаккатам шундай берләргә. Гомеремдә кылагыма бер нәрсә булган юк. Симбикенең алтын алкасын салган да, киеп куйган теге шахмат рисуногы белән бижутерия тегендей алканы обычный киеп куйган име. Һәр карыйм кылагына тиеп киткән, Алла диде. Карасам, моның кылагы бер як кылагы бозылган, салдырдым, елатып салдырдым иманы, чистарттым. Ике көн шуны чистартып, переживайтып биттем шуның өчен. И представляете, шуны уйлап йөри, видимо, гомер бозылмаган кылагым алкада бер кайчалай булган юк. Прикинь, кызым, шул кылагым үземнеке бозылып чыккан, Симбикәнеке төзелгән. Чуть такое. Ана күңеле балада, бала күңеле далада. Далада да? Не чыксын. Юк, синеке дә шулаймы? Причем тут мында вообще дөрес туры килмәгән әйбер әйттең. Связь бар, значит, белмим инде, анда әйберләргә мин тегән тибетмим, но как так получилось, аңламадым. Ну ладно. Короче, улап йөрмәскә син. Менә ничек әтәләр әле кешене жәллисе икән, син жәлләгән әйбер сиңа килә диләр. Җәлләргә ярамый кешене. Ярамый. Булышырга можеш икән, жәлләмичә генә бар булыш. Ну жәлләмә дә. Ну жәлләмә. Балам бит ул минем бәгырем. Кичкене сәри иши тагын. Ой, гомергә кичкенә була, я так чувствую. Ну, гомергә кичкене була инде, анардан соң бала тапмагач, тепчек була. Әнәй, еще не поздно. Юк, инде рәхмәт. Сезгә бик зур. Нормально әле. Сине кияүгә биреп, внукларымның стрессы була инде. Мен әле пока не. Туктале, әле теге атында гына сөйләп утырган иң бит, зактырмам инде 1-2 елдан чыгармын дип. 1-2 елдан. Хатты бит әле, 1-2 елдан. 1-2 елда мине әби ясап куйырсың әле. Ясамаска бит, ясым, конечно. Беттен синде ачуым чыгар инде мин сиңа Айсыла. Анда яшь килеш әби ясап куйсаң мине. Әнәй, яшь килеш дип бит инде сиңа бит инде. Тукта. Аш тулган 20 елдан. Синең өчен Мин бүген хочу, чтобы сине ашарга пешердең, Айсыла. Мин уже иртә таңнан эшләп йөрим. мин кичә пешердем. Мин белмим, конечно, кая пешергәнсеңдер син ул кичә ашарга, но бездә сине пешергән ашарга юк иде. Ник ашап бетергәнсездер, сизмичә генә. Иде алдама яме кешене. Кара кая куйганнар нене? Нәрсәне? Чехолны. Шерстяной натуральный әйберемнең өстенә куйганнар. Алабат әле бар әле. Бар әле алабат әле син. Хәзер. Менә бу елканы. Әнәй, чухол селкенә. Нәрсә игәнсез ул? Карай ничек селкенә. Коя, ник селкенә бу? Ник селкенә икән? Бу! Әнәй, бу нәрсә? Безнең уборка бара иде. Әйберләрне ниләрне юабыз, нитәбез. Алып бер яктын, бештән. Дөрес эшләгәнсең, алып куям. Бәрегә дигәч бәрегә. Тагын бармы, юкмы сүзләрең? Коя монда сүзләр сыра, мин сиңа сөйләйм. Сыра. Әни кайтып китте безнең авылга. Әби кайтып китте безнең авылга. Дөрес, әби кайтып китте. Киләм диде тагын, диде сактырмыйм диде. Кайтымы нормально. Кай килеп җитә ул? Әтәсен икән, әби, кил инде, пожалуйста. Синсез булмый дип. Ике пакта. Син специально махсус киендеңме бу штаннарыңны елка белән елка бизим дип? Инде. Мана миндә бер ки бергән име, әйбәт булды. Бер генә булдымы соң? Бер генә булды. Сиңа күрсәтмичә, Айсылга күрсәтмичә генә киемен кигәнем, ялгыш фотога төшкән. Ул гире шулай минем егетләрне киеп китә дә, ату мин сизмим инде шкаф бетәнчә.